Kala <gola> aleyhi salatu ve selam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytti: "İnne mimma yelhaqul mu'mina min amalihi ve hisabihi ba'da mautih." Şinnıqta mümin kişisi ölgeş onun ortından baruşu ameller. Yani bu sözlerin manası e, kişi ölgeş onun barlı amelleri de üzüle. Onun barlı amelleri de toqtala. Tuk -tuk Biz alda Bu dünyada ettik hesap var. Yani bu dünyada amel var, hesap yok. Ahirette hesap var, amel yok. Ne için? Çünkü kişi ölgeç onun barlı amelleri de tuktala. Lakin, bar şunlu ameller, bu ameller tuktalmay. Bu ameller tuktalmay, hatta kişi ölgenden sonra da Hatta kişi ölgenden sonra da ona hemen şuşu amelleri için Ejir savab yazıp baralar. Ejir, язып барала. Хәм шундый гамәлләрдән Пигамбербез саллаллаһ алейхи ва салам әйтте: "Ғилмән нәшраху". Ягъни бу кеше тораткан ғылим. Әлбәттә монда шариат ғылимы турында бара сүз бара. "Уа уалядан салихан таракаху". Хәм бу кеше калдырган изги бала. Изги бала. Изги дини бала диний бала тухыт исе Аллахка ғибадат ҡулатған бала. Уа мусхафан варрасаху һәм ул ҡалдырған мусхаф, ҡур'ан, ау масҗидан банаху ул тузып ҡалдырған мәсҗид, ау байтан либни сәбиль банаху һәм шлай ук йушһор тузып төҙып ҡалдырған йорт, ау нахран аджраху, Хәм ул салып калдырган елга. Ул салып калдырган елга, яни безнең җирлектә бу киң тарама, ләкин бигрәк тә Африка илләрендә яңгыр әс ява җирләрдә елгалардан кешеләр каналлар ясап, басулар аркылы елгалар ясыйлар. Басулар аркылы ага торган су ага торган елгалар ясыйлар мин малихи фи сиххатихи ва хаятихи таль хакуку мин баъди маутихи хам шуай бу кше бириб калдырган сау саламат исен вакытында бириб калдырган садака садака хам бу садакадан шуай ук ул улгандан соң аның туктангытрган амалларын амалларыndan